Исәнмесез, тыйымгыда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Татарстан Конституциясы кичә, бүген, иртәгә тарихи карарлар һәм тарихи мәгънә. Татарның рухын күтәрә торган, татарның дәрәҗәсен күтәрә торган документ дип карыйм мин аңар. Ноябрьдә яз, апрельдә җәй. Ни өчен табигать үзгәрүе котылгысыз күренеш булып бара? Табигать безгә түгел, без табигатькә ашка тиеш. Яхшылык кыл да, суга сал. Татарстанча ярдәм һәм ярдәмләшеп яшәү. Алар монда кирип, җылыналар, кием киптерәләр. Мен аларга 2 сәбәр килеп җибәрәм. 3 көнлек яллар башланды. Алар Россия күләмендә халыклар бердәмлеге көне, Татарстанда 6 ноябрьдә Конституция кабул ителү уңаеннан. Бу даталарны без дөньяда катлаулы вакыйгалар барган вакытта билгеләп үтәбез. Һәм шушы тотрыксызлык әлеге даталарның әһәмиятен күз алларга мөмкинлек бирә. Аеруча милләт һәм дин ара мәсьәләләрдә. Газа секторында Израиль белән Фәләстин арасындагы каршылык булсынмы, Дагестан аэропортындагы хәлме, тормыш күрсәтә, бу өлкә үзгәрешләргә бик сизгер, хис туйгыларын эчкә һәм аларга саксыз кагылу кискен хәлләргә китерергә мөмкин. Моннан 31 ел элек 6 ноябрьдә Татарстанда яңа документ Конституция кабул ителә. Аның авторлары бүген дә ышандырып әйтә. Ул төрле милләт вәкилләре, дин тор авторлары һәм карашлары буенча аерылып торган кешеләрне берләштерә алды. Аның һәр пунктын кат-кат уйлап, каршы торучы яклар белән бәхәсләшеп, фикерләшеп язалар. Менә Рөстәм Миннехановның Конституция көне уңаеннан мөрәҗәгатеннән үзек. Конституция безне берләштерде, төрле халыклар телләренең һәм мәдәниятләрнең үсешенә, рухи яңарышына бәрәкәтле тәргеш бирде. Иҗтимагый, милли, мәдәни һәм дини берләшмәләргә үзләренең эшчәнлек юнәлешен билгеләргә ярдәм итте. Хокукы иштәлегеннән тыш документның берничә мәгънәсе була. Ул Советлар Союзы таркалганнан соң Казан белән Мәскәү арасындагы мөнәсәбәтләрне көйләү мөмкинлеге бирә. Россиянең яңа тарихында халыкларның федерализм шартларында үз билгеләнү мөмкинлеген булдыра. Бүгенге көн күзлегеннән караганда бәлки ул вакытлы күренеш булды дигән фикер туар. Әмма без тарихтан беләбез, вакыйгалар үзгәреп һәм кабатланып тора. Тарихи документ биргән мөмкинлекләр турында Гөлназ Сайфетдинова. Все предыдущие конституции, которые были в советское время, они все-таки были как бы немножко так навязаны сверху по определенному шаблону. Это была первая конституция, которая рождалась по воле народа. Марат Галиев Дәүләт Советының аксакал депутаты. Монда ул 1995 елдан беренче чакырылыштан угышлый. 90 елларны вакыйгаларның үзәгендә уздырган, аннан соң кабул ителгән хәлиткеч документлар белән турыдан-туры эшләүчеләрнең берсе була. Шул исәптән төп документ Конституция белән. Аны кулга алып, үткән 31 елга ул бүгенге көн күзлегеннән карап бәя бирә. Если сравнивать с другими субъектами, Әгәр башка төбәкләр белән чагыштырып карасак, республика социаль күрсәткечләр буенча уртада иде. 30-40 урыннарда. Төзелгән торак саны, сыйфаты, телефонлаштыру булсынмы. Бүген без илдә алдынгы урында, беренче бишлектә торабыз. Федераль бюджетны тулыландыручы көчле донор. Шәһәрләр, торак пунктлар, юллар, җәмәгать урыннары ничек үзгәрде? Менә мин ул конституцияны бик еш искә алам. Һәм әлбәттә аны кабул иткән заманнарда яхшы хәтерлим. Анда инде бездә эйфория иде. Аннан соң инде иң мөһиме безнең өчен әлбәттә татар теле, дәүләт теле дип конституциягә беркетелеп куйды. 90 еллардагы күңел күтәренкелеген йөрәкләрдә саклаучы депутатларның берсе Каил Зәйдулла. Документ үзгәреш кичерсә дә, Россияныкына тәңгәлләштерелсә дә, Конституция республиканың төп законы булып кала ди. Әлбәттә дөнья булса, әйләнәдә барса, Конституцияны ул Коръән түгел, сүздә юк, Америка конституциясы түгел. Анда бит үзгәрми, ничә 200 елдан артык кабул ителгән. Безнең тагын үзгәрәчәктер дип уйлыйм мин. Яхшы якка үзгәрсен. Шуңа күрә конституция булу инде ул республиканың инде дәүләт атрибуты бар дигән сүз. Мин шушы Казанга килгәч, мәктәптән соң кирәкәч, мәдәм шушы булдым икән инде Казан дип аптыраган идем. Анда иске йорт, монда иске йорт. Һәм шуннан соң безнең республикабызның конституциясе аның беренче президентына, менә Муаффакъ Минтимер Шариповичка, дәүләт менә эшмәкәрләренә, хезмәткәрләренә ул мөмкинлек бирде безгә инде менә шушындай начарлыклар белән башкару өчен. Безнең үзебезнең хокукый яктан шушындай мөмкинлек бар. Депутат Тахир Хадиев нәкъ менә 92 елда Зәйдә хуҗалык рәисе вазифасын калдырып Казанга эшкә килә. Шул вакыттан башкаларның ничек үзгәрүе, республиканың барлык тармаклардагы үсеше күз алдында. Россиянең бер субъекты шушы нигездә конституция нигездә без калган идләр белән икътисади мөнәсәбәткә кирип,
Алар белән фәнни гамәли эшләрне алып барып, яңа технологиялар, яңарлыклар һәм шушы вакытны без инде менә гел инде чөгендер икән кешеләр хәтерләр, тәпке дип әйтәбез инде. Шуннан котыла башладык. Паспортын булмаган кеше бер кая бара алмый бит. Менә бу безнең үзебезнең паспортыбыз, үзебезнең хокукыбыз. Принятая сегодня Конституция – первая в нашей истории, идущая от интересов республики. Тарихи кадрлар 1992 елның 6 ноябры Татарстанда гына түгел, илдә сәяси вазгыятькә йогынты ясаган җитди көн. Конституция кабул итү беренче чиратта татарстанлыларның социаль-икътисади хокукларын яклауга юнәлтелгән була. Отныне в Республике Татарстан 6 ноября будет отмечаться как День Конституции Республики Татарстан в соответствии с нашим решением. Приняли же Конституцию Татарстана раньше, чем Конституцию Российской Федерации. Постарались, чтобы соответствовали мировому уровню, я имею в виду международному праву. Это был очень важный момент. Республиканың төп законын кабул итер алдыннан референдум үтте. Шул вакытта халкыбызның көпшілігі Татарстанның үсешен төп юнәлешләрен хуплады. Документта республиканың статусы билгеләнә, президентлык институты кертелә, ике дәүләт теленең тигез хокукы языла, икътисади үсеш өчен мөмкинлек ачыла. Татарның милли автономия концепциясы кабул ителде 18 елда. Менә бу миңа калса, менә безнең бу конституция икенче адым. Безнең инде өметләр бик зур ул вакытта, без инде Татарстанны суверен, бәйсезлек дәүләт дип күрәдек. Татарның рухын күтәрә торган, татарның дәрәҗәсен күтәрә торган документ дип карыйм мин аңар. Конституциянең иң зур кыйммәте аның кеше иреген күрсәтүендә булды. Татарстан халкы бу мәдә нигезендә хокукларын яклый. Конституция судында ел сайын дистәләгән мөрәҗәгать карала иде. Федераль үзгәрешләрдән соң мондый вакаләтләр Конституция советына йөкләнде. Бу яңалык әле ниндидер вакыт алыр. Башка югары суды белән, судлар белән, прокуратура белән, әйтик, олы оешмалар, предприятиелар һәм халык арасында Конституцияның байлыгын, төп нигезен җиткереп, тагын да халкыбызны берләштереп, шулай итеп, закон нигезендә яшәргә өйрәтү безнең теләкләребез бик зур. Конституция нигезендә Татарстан милли мәдәният тел үсешенә шул исәптән читтә яшәүче татарларга ярдәм итә. Милли мөхтәриятләргә булышлык булсынмы, китап әсбаплармы, ансамбльләр өчен костюмнармы, ил төбәкләрендә, чит илләрдә ел сайын 300-дән артык сабан туе үткәрелә. Республика Курган өлкәсендә янган татар авылына ярдәмгә дә беренчеләрдән булып алынды. Конституция ул яшәү рәвеше. Ул кеше хукуклары, ул халык хукуклары, ул тел, ул мөнәсәбәтләр, ул илләр белән мөнәсәбәтләр, җирләр белән мөнәсәбәтләр, гомумән татарларның яшәешенә кагыла торган документ. Конституция республиканың икътисади үсешенә нигез сала. Зур предприятиеләрнең уңышлы эшләве бәрабәренә Татарстанда яңа социаль программалар барлыкка килә, төрле проектлар финанслана. Алар халыкның тормыш сыйфатын яхшыртуда чагылыш таба. Аның нәтиҗәсен без бүген күрәбез. Бөтен Татарстанның уңышлары бүгенге икътисади буенча да, сәламәтлек саклау буенча да, бүтән сфералар буенча да, ул Конституцияның беренче урынга мин куярга тиеш. Конституция 7 кисәк 4 бүлек 126 маддәдән тора. Бу ел башында депутатлар аңа үзгәрешләр кертү турындагы канунны кабул итте. Төзәтмәләр төп закондагы маддәләрнең яртысына кагыла, аерым бер нормалар үз көчен югалтты. Шулай дип язып куелганда. Нинди генә үзгәрешләр булуга карамастан, аның ул документның нигезе безнең статусыбыз, республика статусыбыз ул югалмады. Безнең конституциябыз мөмкинчелек бирә безгә үзебезнең Татарстан законнарын кабул итәргә халык өчен. Белгечләр сүзләренчә, Татарстан конституциясе республиканың үсеше, милләтара һәм динара татулыкка зур өлешен кертте. 30 елдан артык вакыт узса да, ул әһәмиятен югалтмый. Гөлназ Сайфетдинова, Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Россиядә дәүләтнең яңа милли сәясәт стратегиясе әзерләнә. Хәзергесе 11 ел элек кабул ителгән була һәм үзгәреп торган заман шартларына туры килми. Владимир Путин аны актуальләштерергә кирәк дигән иде.
Әлеге документны әзерләүдә катнашучы кайбер федераль белгечләр әйтүенчә, милләт-ара мөнәсәбәтләрне көйләүдә Татарстан үрнәге бар. Ул никадәр файдаланыр, әлегә билгесез. Әмма шунысы хак, 2023 елның республикада милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан итү бу өлкәгә яңача, заманча карау мөмкинлеге бирде. Тотырлыклы нигезендә күрдек, эшлисе эшләрне дә барладык. Бу атнада әлеге ел рәсми рәвештә зур тантана белән ябылды. Рүзәл Шәрипов анда катнашучылар белән аралашып, казанышларны һәм тәкъдимнәрне туплады. Залга бер-бер артлы төрле милләт вәкилләре керә. Аны татулык парады дип атарга булыр иде һәм ул Татарстанның бар байлыгын чагылдыра. Республиканың бу күп милләтле бердәм гаиләсе елдан-ел зурая. Моңарчы бездә 173 милләт вәкиле яшәсә, хәзер 175 булганбыз. Без үзара аңлашып яшәгәндә генә көчле ди Рөстәм Миңнеханов. Сезне чын күңелдән халыклар бердәмлеге көне белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәйрәм белән барыгызда. Наше единение особенно важно в условиях, когда на страну оказывается беспрецедентное давление. Недруги России пытаются внести раскол в общество, разделить людей по национальному и конфессиональному признакам. Төрле халыкларның бердәм һәм дус яшәвен тантанада һәр чыгыш күрсәтә. Һәр милләт җыр юаша үз мәдәни кодын тәкъдим итте. Республиканың рәсми булмаган гимнына әверелгән «Мин яратам сине Татарстан» җырын мисал өчен рус, чуаш, удмурт, мари телләрендә башкардылар. Бу тармактагы эш республиканың мәдәни сәясәтен тормышка ашыру программасы нигезендә алып барыла. Быел аның яңа редакциясы расланды, үзгәрешләр кертелде. Ул 2026 елга кадәр гамәлдә булачак. Это как живой организм. Әлеге документ тере организм кебек, вакыт үтү белән аңа төзәтмәләр кертергә кирәк. Хәзер безнең алда горыф-гадәтләрне замана таләпләренә туры китереп саклап, милләт-ара татулык булдыру бурычы тора. Стратегии были определенные условия. Ел ахырына Россиянең дә милли сәясәт турындагы стратегиясе яңартылырга тиеш. Быелның майында Владимир Путин аңа төзәтмәләр кертергә кирәклеген әйткән иде. Атаки на нашу историю, культуру, духовные ценности не прекращаются. Так же, как и попытки вбить клин в согласие, в братство народов нашей страны. Яңартылган документны президентка 1 декабрьгә тапшырырга тиешләр. Ул беренче чиратта норматив хокукый базаны камилләштерүне күз уңында тота. Республиканың бу эшне алданрак башлавын Дәүләт Думасының милләтләр эшләре буенча комитет рәисе Геннадий Семигин да ассызыклады. Республика Татарстан, которая поддержала тогда сразу. Бүген сез Россиядә милләтләр арасында мөнәсәбәтләрне ныгыту буенча бу өлкәдә тотрыклы вазгыять тәэмин иткән алдынгы төбәкләрнең берсе. Сез шунда ук барысын тиешенчә бәяләп милли сәясәт программагызны үзгәртә башладыгыз. Шуңа күрә Татарстанга башка төбәкләрдән дә килеп тәҗрибә тупларга тиешләр. Правильно расставить приоритеты. Бүген республикага эш буенча күченгән 36 мең мигрант яши. Күпчелеге төзелеш, сәүдә, җәмәгать туклануы, җитештерү өлкәсендә эшли. Чит ил гражданнарын гадәттә зур сәнәгать компанияләре җәлеп итә. Бездә 26 мең чит ил студенты укый. 2017 елдан аларны социальләштерүгә юнәлдерелгән чара планы кабул иттеләр. Мы выступаем как связующее звено. Без миграция хезмәте, Эчке эшләр министрлыгы вузлар белән чит ил гражданнары арасында салынган күпер кебек. Татарстанга килүчеләргә республика кануннары турында нәкъ менә безнең оешмада аңлаталар. Бүген республикада 13 халыклар дуслыгы йорты һәм 100гә якын милли мәдәни үзәк бар. 33 шәһәрдә һәм районда халыклар ассамблеясының филиаллары булдырылган. Бу оешмаларга республикада яшәүче барлык халыклар кергән. Быел барысының да тарихи мәдәни мирасын бер дәрәҗәдә өйрәнү мөмкинлеге булдырылды. Моңа Рөстәм Миңнеханов карары белән игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм горыф-гадәтләр елы этәргеч бирде. В начале этого года нас приглашали в мэрию города Казани. Быелның башында Казан мэриясенә чакырып, безне борчыган мәсьәләләр турында сораштылар. Башкалада бурятларның Зоо Хей Наадан дигән милли бәйрәмен уздыру тәкъдиме белән чыктык. Һәм җәен аны Крылья Советов паркында оештырдык та. Мин автономия рәисе булып 7 ел эшлим. Әмма бары тик быел гына халкыбызның мәдәнияте шәһәр дәрәҗәсендә тәкъдим ителде. Естественно, для нашей Милли сәясәтнең төп шарты шу булырга тиеш. Халыклар мәдәниятен бер-берсенә гөл күрсәтеп торырга тиеш. Безгә быел моның өчен барлык мөмкинлекләр булдырылды. Туган тел көнен уздыру гына ни тора. Аны без быел Татарстанда беренче тапкыр оештыра алдык. Халыклар дуслыгының ассамблеясы, халыклар
дуслыгы йортларыбыз бар. Ул әлбәттә берләшүгә шундый зур нигез. Һәм минемчә бу үрнәкне шактый гына башка регионнарда куллана. Әйтергә кирәк, икътисадсыз, финансларсыз ул әлбәттә эш ничектер минемчә актив бара алмаячак. Шуңа күрә бу мәсьәләгә җитди карарга кирәк. Менә билгеле булганча соңгы вакыйгалардан чыгып әйтергә була. Улы һәм кече халык булырга тиеш түгел. Biz bir dövlətdə, zor dövlətdə yaşayırıq ki, biz hər birimiz tez hüquqlu bulurğa tiyиш. Hər birimizin mənə özünün milli tilin, urf-adətlərin, tradisiyaсын, tarixin izlənirgə, öyrənirgə tili ikən həm alarga onu yaratırğa, bilirgə tilәге olsa, ул әлбәттә тигез hüquqları булдырылырга тиеш. Менә шушы тигезлек принцибы безнең зур Россия дәүләтенең милли тынычлыгына һәм аның милли бердәмлегенә bir Россия дигән зур күп милләтле гаилә эштәлегенә хезмәт итәчәк. Бу атнада Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы рәсми рәвештә ябылды. Казан Экспода көне буе эшләгән күргәзмә һәм уздырылган вакыйгалар шушы елга нәтиҗә булды. Елы тәмамланса да, күркәм проектлары дәвам итәчәк, яңгыраган тәкъдимнәр буенча эш башланачак. Гүзәл Шарипов, Ләйсән Саитова, Адымнар. Ел сайын республикада гражданлык җәмгыяте үсешенә зур өлеш кертүчеләргә Татарстан рәисе премияләр тапшыра. Быел аңа 8 кеше һәм оешмалар лаек булды. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов республикада киң күңелле шәхесләрнең җәмгыять өчен файдалы социаль проектларның елдан-ел артуын билгеләп үтте. Без ел ярымда ярдәм итүче кемнәрне генә күрсәтмәдек, күпчелеген беләбез дә кебек. Әмма яңа шәхесләр белән танышкан саен ярдәмләшеп яшәү хәрәкәтенең зурлыгын күз алдына китереп булмавын аңлыйбыз. Яхшылык эшли дә суга сала. Алия Хәйретдинова әнә шундый кешеләр турында. Машинаның инде ише почти әзер. Менә шушы пичне урнаштырып, торбасын куеп, скамбикалар ясау өлешегенә кала. 62 яшьлек Юрий Шакуровның буш вакыты бар икән, ул мунча ясый. Монысы 6-нчысы. Барысында Донбасска Россия хәрбиләренә җибәрә. Тышы калайдан, эше Нораттан. Хуш исе дә туган як турында искә төшереп торсын өчен ди ул. Бу эшнең иң кадерлесе хәрбиләрдән килгән рәхмәт сүзләре. Менә бу мунча Юрий Савы мунчаны алып килеп җиткердек. Имән сыбыркысы, каен сыбыркысы. Рәхмәт сиңа бик зур өчен. Рәхмәт. Ат-атларына ясап безгә булган өчен. Бик зур рәхмәт. Күңелемдә гел менә аларга шундый шифа булсын, теге муша җурыгына теге анда бит сугы менә көннәр буе бит без менә эзгенә эшләп алабыз, туңабыз. Алар бит көннәр буе, суткалар буе шул салкын окопларда, юш окопларда яталар. Алар монда кирип җылыналар, кием киптерәләр. Мен аларга икешәр себер килеп җибәрәм. Бу эшне үзем генә башкарып чыга алмас идем дип алты астасы. Юрий Сабыйга Мамадышның күп милләтле халкы ярдәм итә. Калайын, токтасын, төтен турбаларын мишен китереп бирәләр. Мунчаны СВО зонасына гуманитар ярдәм белән бергә илтәләр дә әле. Минем племянник тоже иң эштә алгысызлыкта бүгенге көндә. Ул бер үзе Татарстаннан 10 башкорт малае белән бер үзе менә Татарстанда. Менә нәрсә әйтәсең? Анда бит инде татарны, урысны, алар бер семья. Кая барса да алар менә алдан әйтеп киткәнчә, алар бар да безнекеләр. Кем җуынса да, урысмы, татармы, ул безнең инде электән килгән шундый без дружный яши торган Россия халкы. Без балаларны бүлмибез. Алар бөтенесе безнеке, алар барысы да Россиянык. Рөстәм Гадзинның үз тормыш фәлсәфәсе бар. Кеше өчен кеше булып калырга тиеш ди ул. Яршаллы егете Лисичанск шәһәрендә ойлар буе яшәп кайта. Ул анда командасы белән халыкка кайнар ризык әзерли. Без аның турында берничә тапкыр репортаж күрсәткән идек инде. Көн саен 5000 кеше ашаталар. Ярты ел элек ул тагын бер зур хәйрия проектына алынды. Лисичанскида котлаулы авырулары булган балаларны Чаллыга дәваланырга алып кайта. Молодец. 3 яшьлек Катя дәрес вакытында да әнисенең алдыннан төшми. Баланың күңеленә курку хисе сеңгән. Кляченко гаиләсе 3 атна элек Лисичанск шәһәреннән Татарстанга килә. У нас таких денег нету. Безнең дәваланырга акча да мөмкинлек тә юк. Шәһәрдә дә тыныч түгел. Бу бит ышанып булмаслык хәл. Катя элек аяк ишенә генә басып торса, хәзер табанында нык тора. Лисичанск шәһәре халкы ярдәмгә мохтаҗ. Менә шундый кешеләр булуы безгә өмет өсти. Хорошо, что есть такие люди, которые помогают. Катя белән бергә Лисичанскидан ДЦП һәм аутизм диагнозы булган тагын 7 бала Чаллының тернәкләнү үзәгендә дәвалана. 1400 чакрым юлны 6 яшьлек Николь да узган. Татарстанга аны махсус транспортта әнисе һәм энекәше белән алып кайталар.
У нас все равно дома бывают и прилеты, и... Biz отты шортлау тавышларын еш ишетәбез, әмма аңа күнегеп булмый. Балалар гел куркып яши. Безнең районда мәсәлән әле дә ут юк. Татарстан халкы ярдәм итеп тора, туганлашып беттек. Кайнар ризыгын өләшәләр, балалар бакчалары, мәктәпләр, юлларын төзекләндерә башладылар. Республикадан ярдәм булмаса, безнең шәһәрне 10 еллар дәвамында да рәткә китереп булмас иде. Если не помощь, то я думаю, наш город восстанавливался годами. Табиблар ярдәме, тукландыру, юл чыгымнары, зур эшне тулы бер команда оештыра. Анда хакимият вәкилләре дә, эшмәкәрләр дә бар. Мәсәлән, тернәкләндерү үзәге җитәкчесе балалар исемлеген туплар өчен Лисичанск шәһәренә барып кайткан. Там очень трудно им. Аларга анда бик авыр. Күз алдыгызга китерегез, сырхауханәдә ут юк, су юк, бүлмәләр җылытылмый, андагы табибларның үзләренә үк ярдәм кирәк. Врачи тоже сейчас в такой ситуации, когда им тоже нужно помогать. Казанга хәтле кайтаралар поезд белән. Без андан инде монда хәтле яисә гади машина белән алып кайтабыз. Кайбер балаларны махсус машиналар арендага алып кайттык. Анда кемдер ятып кына тора, кемдер бик йөрми. Вы знаете, эту картину мне подарила девочка. Бу рәсемне миңа Настя исемле кыз бүләк итте. Ул бездә беренчеләрдән булып яшәде, тернәкләнү курсы үтте. Менә монда барысы да күренә. Бер-берсенә сузылган ике кул. Бер якта Лисичанск әләме, икенчесендә Ярчалныка, ортада Россиянеке. Без бер-беребезгә ярдәм итеп яшәргә тиеш. Һәм безне берләштергән иң мөһим нәрсә безнең туган илебез. Мы должны идти друг навстречу другу, и объединяет нас Россия. Рөстәм Гатин бу көннәрдә кабат Лисичанскига барырга җыена. Яңа елга кадәр тагын 2% алып кайтырга кирәк. В нашей команде есть и русские, и татары, и евреи. Безнең командада төрле милләт вәкилләре бар, урыслар, татарлар, яһүдләр. Әмма безнең тормыш фәлсәфәсе бер: дәвала, ярдәм ит, кеше булып кал. Бүген безнең эшне күреп башкалар да кушылырга теләк белдерә. Безнең эштән аз гына булса да ярдәм була икән, без бик бәхетле булыр идек. Если вот хотя бы какая-то польза будет от того, что мы делаем, мы будем очень рады, горды. Бу цехны Казаннан Илнар Зиннәтуллин оештырган. Фельдшер булып эшләгән егет яралыларга беренче ярдәмнең мөһимлеген аңлый. Шул рәвешле монда зур командасы белән носилка, дарулар өчен махсус букчалар тексәләр, СВОга барып егетләргә медицина ярдәме күрсәтергә өйрәтәләр. Кеш бердәмлектә нинди генә милләт, дин булмаса да, без тырышабыз бөтен кешегә булышырга, ярдәм итәргә. Кечкенә авыл, зур шәһәрләрдә яшәүчеләр буш вакыт табып, үз ихтыяры белән махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә Донбасс халкына ярдәм итә. Әлеге хәрәкәтнең никадәр кылачлы, ул кешеләрнең никадәр киң күңелле булуын күз алдына да китереп булмый. Әле кичә генә Лисичанск шәһәрендә яшәгән Николь бүген Татарстанда 6нчы туган көнен бәйрәм итте. Аны котларга бездәге яңа дуслары килде. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов. Адымнар. Бу атнада безне табигать җылысы белән сөендерде. Ноябрь башында +10 градус булганын күпләр хәтерләмидер. Хәзер бездә температура гадәттәгедән 4 градуска югары тора. Рекорд куелмаса да гидрометеорология үзәгендә күрсәткечнең рекордка якынаюын расладылар. Мәскәүдә гомумән +15 градус теркәлгән. Мондый җылы ноябрь 2013 елда күзәтелгән була. Бу хәлгә белгечләр гаҗәпләнми. Алар хәзер гел шулай булачак ди. Климатның җылынуы инде расланган әйбер. Һава торышы үзгәрешләрен 100 ел эчендәге температураларны чагыштырып карасаң да чамаларга мөмкин. Моңа кадәр гасыр дәвамында 1 ноябрьдә температура чагыштырмача тотрыклы торган. Карагыз, 0,4, 1,2, 1,7. Ә менә соңгы 10 елда уртача күрсәткеч 0,5 градуска арткан. Димәк, 20 елга 1 градус булачак дигән сүз. Табигать өчен бу кискен үзгәреш булып санала. Тормыш көнкүрешнең кайсы тармагын алсак та, йогынты үзен сиздерә. Тулырак Рания Абдрахманова. Бер Татарстанның төрле районнары бу атнада республикада һава торышы шундый иде. Көнбатыш шиктән көнчыгыш шиккә кадәр барып җиткәнче юл өстендә генә дә ничә төрлегә үзгәрә. Бер районда кояш, икенчесендә болытлы. Безнең архивларга күз салсак, менә 6 ел элек 4 ноябрьдә кар ята. 2018дә яңгыр ява. 2019 елның 4 ноябрендә җир өстен кар каплаган. 2020 елда бу көнне Әлмәттә шугалакны ачкан булганнар. Бүген бәйрәм көненә ачылыр дип уйлап инде, менә иртән ятып торып, балалар көтеп утырдылар. Быел исә рекорд куелды диярлек. У нас действительно сохраняется аномально высокий температурный фон. Чыннан да хәзер температура аномаль дәрәҗәдә югары тора. Гадәттә бу көннәрдә ул 0-дан да аста булырга тиеш. Хәзер гел плюс 10 көн буе шулай булачак. Ноябрь башы гомумән рекорд куя. Иң күбе быел 12 градус җылы иде.
Галимнәр моны Атлантиканың активлыгы белән бәйләп аңлата. Океанда формалашкан макроциклоннар континент эченә җылы һава алып килә. Соңгы елларда һава торышының явым төшемнәре, кар яңгырлары гына түгел, күзгә күренми торган тармаклары да үзгәрә ди белгечләр. Әйтик, басым соңгы тәүлектә төркемеш баганасының 17 миллиметрына арта. Бу исә җир астына 180 метр тирәнлеккә кадәр төшүгә тиң диләр. Һава торышының мондый үзгәреше авыл хуҗалыгына йогынты ясый. Яз иртә, көз соң килә, җәй кыры, кышлар карсыз, кызын яңгыр яумавы уҗымнарны харап итә. Алар 40% кырларда начар тишелгән. Язга күп чәчәргә туры килә, әгәр булмаса безнең. Бик удар, көчле удар була бу. Истәмәс чыгымнар була. Шулык техникага, шулык семинар тавышы буенча да. Һава торышының үзгәрүе аркасында республикада чәчелә торган культуралар исемлеге дә зурая. Хәзер кырлыкка каршы тора торган сортларга өстенлек бирәләр. Шулай ук элек җәй буе 10 тапкыр яуган яңгырлар урынына хәзер 1 тапкыр давыллап яуганга аумасыннар дип тәбәнәгрәк сортлар сайлана. Табигать безгә түгел, без табигатькә ашка тиеш. Җирен менә мин әйтмәсә дип әйтәм, җирне күздән эшкәртеп калулар бик кирәк әйбер. Дальше бу шик күрсәтер. Менә мин эшләгән дәврдә әле мондый хәл беренче тапкыр. Табигатьнең мондый кискен үзгәрешләре вакытында йөрәк авырулы кешеләр интегә. Аномаль эссе үлүчеләр статистикасына йогынты ясый. 2010 елны эш яшендәгеләр арасында вафат булучылар күбәйгән. Чит илгә жалтырга барганда мин беренче тапкыр карадым, һава торышы мөмкинлек биргәндә эшлиләр, кояш астында эшләмиләр. Аларның сиясты көндез. Безнең эш графигы кешеләрнең көйләнгән, җәйгә дә, кышка да сәгать 8-дән 4-кә хәтле. Иң эссе вакытта урамда эшли торган эшләрне эшләмәскә була бит. Әле бүген дә Казан эчендә кайбер агачлар яшел яфракта утыра. Һәм бу хәл көньяк сортлы яшеллеккә генә түгел, үзебезнекеләргә дә кагыла. Аермасы питомникларда күренә. Менә мисал өчен кизилник куагы питомникның контейнер мәйданында, ягъни чиләкләрдә утыра торганнары. Кышка инде әзер диярлек. Аларның яфраклары кызарган һәм сыпыргач өзелеп төшәләр. Менә монда шул ук куак басуда үсеп утыра һәм күргәнегезчә аларның яфраклары әле дә яшел һәм тартып карагач та өзелмиләр. Башка вакытта, например, 10 ел элек без уже монда эшләмәдек. Монда кар яуды, уже мороз стоял. Мондый һавада агач куаклар кышка әзерләнә алмый. Кайберләре яңадан бөрләнгән. Сентябрьдә үк атып бетерергә тиешле чәчәкләр әле дә үсә. Кышка кертер өчен үзләренә кисергә туры килә. Например, яз көне ул узын ая, көз көне дә узын ая, агачлар, безнең кустарниклар, чәчәкләр, алар кырылар, чириләр. Шундый без наблюдайбыз шундый. Бер ел элек ноябрь ахырында Буа чүпрәле якларында карлы бозлы яңгыр явып ут чыбыкларын эздем. Бозлы яңгыр яву куркынычы булган районнарда ут баганаларының араларын таррак итеп утырталар. Көчле җилдән агач явып, чыбыклар өзелү ихтималы булган җирләрдә кабельләрне изоляцияләү алымнары файдаланыла. Энергетиклар мондый бәләне яңалык түгел ди. Безнең эшчәнлектә бозлы яңгыр инде яңалык түгел. Энергетикларның аларның үзләренең кайда боз барлыкка килергә мөмкин, аның буенча карталар төзелә. Хәзер инде без күрәбез табигатьнең үзгәрешләрен. Шуңа күрә ул карталар яңартыла. Ноябрьнең җылы көннәре төзүчеләргә дә иркенләбрәк эшләргә мөмкинлек бирә. Бинаның тышын ясар өчен элек ноябрьдә йортка яга башлаганнар, хәзер андый ихтыяҗ юк, урамда җылы. Җәен генә куллана торган катнашмаларны хәзер ноябрьдә дә сылыйлар. Димәк, икътисади яктан төзүчеләр өчен мондый һава торышы файдалы. Әгәр дә шулай жылыту арттыра башлай, ел сайын систематик, андан нормативларны карарга кирәк булачак какое-то время. Но бүгенге көндә андый күреп торабыз, бер елны салкын, бер елны җылы, ул просто пока климатик аномалия дип уйлыйбыз. Бүгенге көндә без барыбер северный хөкүмәт, северная страна, шуңа күрә безнең талчына Сенатның талчынасы, тәрәзәләрнең циклопакетларның нормативлары пока алыштырырга андый тәңгәсләр юк. Без кечерәк вакытта карлар да шундый күп җавайы. Безнең тәрәз төбе ий битендә. Тәрәз төбенә тутырып җавадыр. Хәзер бөтен иртәрәк була, иртәрәк китә дип әйтеп булмый, барып да соңа да кала нормаль погодалар кешене сөендерә. Сентябрь айында пычрак, созлык, емсез көннәр башлана, уже ноябрьдә чынлап та суык, уже кар явып, бөтен җир ак була.
Метеорологлар мындай үзгәрешләргә акрынлап ияләшеп киләбез ди. Әйтик, октябрь инде 5нче ел рәттән, ноябрь 3нче ел рәттән шулай җылы килә. Кышын кар аз диючеләргә дә метеорологларның җавабы бар. Ул ел сайын күбрәк ява диләр. Соңгы 3 елда кар катламы 1 сантиметрга арткан. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитов, Алмаз Зиятдинов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.